Украинада шәһәрләрне яңартқан 5 мэрның ады ашкар olundu. Жедвелнең бірінші сатарларында Тростянец, Долина, Вознесенск, Винница ве Житомир шәһәрләре турмакта. Рейтинг Украина пайтахтында кечирилген халкара мэрлер саммитінде илан этилди. Жюри энергоэффективлекнең татбик этилмесине, devlet хезмәтләренең шеффафлыгына, инклюзивлек, шәһәрдә бизнес алып баруның колай olmasына кыйммәт кесте. Беренчелекне казанган шәһәр да белли дегел. Оны украинлар онлайн шекелдә сайлаячак. Саме тому стартував наш рейтинг. Нәтиҗәдә тәктәгъдирлев өчен гөлдә бизнесның халыкара тәшкилатларының Украин шәһәр башларыны күрмәсе вә иләрдә уларга пара мөкафатларны бирмәсе өчен бу рейтингны тәшкил итәбез. Буның иле шуны хәйт итмәк истәрдем ки, әндәдән Украин шәһәрләре өчен Engaging City Awards мөкафаты ачык. Бу мөкафатны Майкл Блумберг вә оның тәшкилатлары илан итә. Мөкафат нәтиҗәсендә $100,000 elde etmәгә мөмкин була. Шәһәрләрнең набадан улмасы өчен шәһәрнең икътисади кысмын тәшкил иткән вә эн инкишафлы салаларына диккать итмәк лазым. Булар эм яңгыл санаи, эм машина куручылыгы, туризм вә тәсил. Тек приоритетларны doğru белгиләп, керчектән зиманеви шәһәрне мәйданга китермәгә мөмкин.